Ғабдулла Тукай әдәби музейында қызыклы шара музей дәресе узды. Фатиха Аитова исемендәге 12-нче гимназия укучылары Тукайның замандашы, фикердәше һәм якын дусты Хөсәен Ямашев турында бик күп мәгълүмат алды. Музей дәресен хәбәрчебез Айзилә Батырханова да тыңлап кайтты. Бу дәрес аларның хәтерендә еллар узгачта матур бер истәлек булып сакланыр. Һәр көн күнегелгән дәрес форматыннан бүген алар музейга тарихта үз изен калдырган шәхес белән танышырга килде. Дәрес Абдулла Тукайның замандашы, дусты Хөсәен Ямашевның тууына 140 ел тулуга багышлана. Хөсәен Ямашевка быел аның юбилей елы 6 январда туган 1882 елда. Тукай белән аның бәйләнеше Казан шәһәре аркылы ул аның политик карашлары бер булган дип күз алдына китерәбез. Һәм Хөсәен Ямашевның образы Абдулла Тукайның хөрмәтле Хөсәен Яткәре дигән шигырендә чагыла. Менә большевиклар, революционерлар турында татар әдәбиятында иң беренче Тукай бирә шушы образны. Һәм бүгенге көнгә кадәр дә бу образ, бу шигырь безнең хрестоматиядәге иң якты әсәрләрнең берсе булып тора. Хөсәен Ямашев революцион хәрәкәт эшлеклесе, публицист, татарча сәяси эчтәлекле өндәмәләр авторы, Алафузов заводындагы социал-демократик түгәрәкләр оештыручысы. Казанда 1905-1907 еллардагы инкыйлаб вакыйгаларында катнаша. Тукай Хөсәен Ямашев эшчәнлеге белән Уральскида яшәгән вакытта ук танышкан һәм аның белән дуслашкан. Абдулла Тукай урамы ул Хөсәен Ямашев белән дә бәйле урам. Нәкъ менә шушы урамда туып үскән. Музейга каршы гына бинада татар укытучылар мәктәбендә ул белем алган, Мәрҗәния мәдрәсәсендә, Мөхәммәдия мәдрәсәсендә укыган. Шулай итеп, ул үз заманчысы өчен Казанда зиялы, интеллигент яшьләр, татар яшьләрен бер түгәрәк итеп үз янына туплап йөрткән. Һәм музейның театрга багышланган залында без әле Хөсәен Ямашевны театрга бәйләп тә ачабыз. Аның хатыны Хәдичә Шимбәчеләр түгәрәгендә иң беренче татар спектакльләрендә дә катнаша. Татарстан Милли музее фондларында Хөсәен Ямашев һәм аның гаиләсе коллекциясендәге әйберләр арасында язу җайланмасы, пресс-папье, фарфор савыт-саба бар. Хөсәен Ямашев фотода туганнары, көрәштәшләре, эшчеләр, әдәби түгәрәк әгъзалары арасында сурәтләнгән. Дәрес узагында укучылар алган белемнәрне ныгытып, тест рәвешендә Хөсәен Ямашев шәхесенә багышланган сорауларга җавап бирде. Миңа бу музейда булырга бик ошады. Бүтән мәгълүматлар бик кызыклы. Хөсәен Ямашев 1912 елның мартында 30 яшьтә кинәт үлеп китә. Яңа татар бистәсе зиратында җирләнә. Дустының тиз арада үлеме Тукайны тетрәндерә. Хөсәеннең якты истәлеге шигырендә ул Ямашевны үз халкына тугрылыклы шәхес образында күрсәтә. Айзилә Батырханова, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.